Sağolsunuz. Недәге телевизорда шекелле үсеп каналларына. Шулай шул. Мен сине бигеррәк якын күрәм бит әле. Рәхмәт. Мына телевизорда, әгәр дә телевизор, мәтәм кайгына башына өлгерәлмәдем, сөйләп барасың. Бүтән сүзеңне яратам бит әле шундагыларны. Әйтеп бетергәнсә. Шуннан да гомер буе колхозда терлекче булып эшләгән. Хезмәт Кызыл байрак ордены кавалеры. 84 яшьлек Рузания Пашин бүген иң истәлек өлкөннәрнең берсе. Чөнки ул аны бар тик шигырьләрен укып белгән. Телевизордан матур йөзен күреп, ягымлы тавышын Болгар радиосыннан ишеткән Шәмсия үзе бүген аның өендә кунакта бит. Үзгә кешеләр дә сөйлиләр. Моныкын аерым, аның утырып, нормальный утырып, кибулагызны белергә кирәк дип әни әйтә идең. Шуларны бөтенесен тыңлаган мин. Беренче класска балаң киткәнгә мин качаннан бирле синең нидә яшәп ятам. Моннан берничә ел элек Рузания апа Шәмсия апаның шигырьләрен яратуын, аның сүзләренә язылган җырлардан мөкиббән булуы турында балалары кайткач өстәл янында сөйләгән була. Исән чакта шуның белән бер кара каршы утырып сөйләшәр идем ди. Әбиемнең шул терәге бер дә күңелемнән чыкмады. Быел Җәкене конгресста вакытта Шәмсия ханым белән очрашып, шул әбинең теләген аңа белдердем. Чүтигә көтү турында тәкъдим иткәнем, ул бик теләп ризалашты. Кайсы гына авылга кайтса да Шәмсия апа андагы мәктәпкә барып укучылар белән очрашмаса, Шәмсия апа булмас иде. Бу юлда шулай булды. Розалия апаларда азрак шәйләп алгач, ул Шүти мәктәбендә иде. Шагыйрәне укучылар 500 еллык тарихы булган авыл аның мәктәбенә, танылган шәхесләренә багышланган музей белән таныштырдылар. Дөресен әйткәндә, Кайбыш ягы үзе дә Шәмсия апа өчен чит ят җир түгел. Район явадан оешкан 1991 елда ул аның гимнын язган шагыйрә бит. Үзенең мөслимен дә чын күңеленнән яраткан һәм йөзләрчә шигырьләрен багышлаган Шәмсия Җиһангирова үз итеп, якын күреп, районыбызга багышлап "Язмышым син кайбышым" дигән җырын бүләк итте. Бу җырга җырның музыкасын Илфат Дәүләтчин язды. Мин аны Кайбышның гимны булып китәр дип язмадым. Бу Кайбышның гимны булып киткән шигырьгә тукталып китәргә кирәктер. Монда Кайбыш кешесе итеп күз алдыма китереп карадым. Кайбыш кешесе, Кайбышта яшәгән кеше нәрсә уйлар иде? Яңадан инде район булып тергезелгән Кайбыш турында дип менә шулай туган шигырь ул. Әлбәттә инде шагыйрь булган җирдә шигырьсез дә булмый. Бу көнне дә шигырьләр күп укылды, истәлек хатирәләр сөйләнде. Әмма җырлаучы шагыйрьләр сирәк була. Шул сирәкләрнең берсе Шәмсия Җиһангирова җырлап шүтилләрне сокландырды. Әлбәттә, иҗат кешесе өчен очрашулар, аралашулар күп була. Алар гел бер төрле сорау-җавап, шигырь уку белән барса да, бер-берсеннән аерыла икән. Мин иң беренче залга карыйм. Залда әгәр дә битараф бер-ике күз күрсәм, йыгылда ул. Менә Шүти авылына килгәчтен, Шүтигә күчегәндә искиткеч балалар. Бердән баланың татар теленә мөнәсәбәтен аның кымырсып утырганынан да белеп була. Менә шыгыр киләләр, укытучылар әйтә, балалар тәртипле утырыгыз инде, балалар тыңлагыз инде, хәзер бетә инде, рәт сайын укытучы утыртып куйган, андый шыракларда була. Менә Шүти авылы мөкиббән киткәннәр. Һәрберсе әйтерсең лә һәрберсе шигырь яза. Көннең икенче яртысында шагыйрәне авыл мәчетендә каршы алдылар. Биредә кунакка сораулар байтак булды. Гаилә хәле дә, балалары да читтә калмады. Димәк, халык әдәбиятка битараф түгел, яраткан язучысы белән кызыксына, аның шигырьләрен яттан белә. Без аның иҗатын действительно бик каты яратабыз. Төшкән сайын китапларын, шигырьларын, апа, Зөлфия кир тизрәк ди, бирәк матур сөйләү ни ди, аның белән битендә танышлар да, дуслар да. Шуннан бирле мин аның бөтен иҗатын карап барам. Телевидениедән шигырьләрен яратып тыңлыйм, тем более менә әниләр турындагында. Сүздә юк, халыкның яратуын һәм хөрмәтен сорап та, сатып та алып булмый. Җырчылар күп булган кебек, татарның язучылары да бихисап. Ләкин кеше күңеленә кереп, анда урын алучылар гына сирәк. Шәмсия Җиһангирова нәкъ шул сирәкләрнең берсе. Еллар дәвамында үзенең гадилеге, эчкерсез һәм шаян күңелле булуы аңа шундый хөрмәт һәм ихтирам китергәндә инде. Яшьләргә менә дигән өлге бит бу. Татарстанның Кайбыш районыннан Рамис Сафин, татарлар.